Хәерле көн, Татарстан. Хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме барыгызга да хәерле, матур көн теләп калабыз. Ул повестьлар, хикәяләр, хәтта юмористик әсәрләр язучы буларак билгеле. Әмма күбрәк без аны лирик шигырьләр автор дип таныйбыз. Хатын-кызларга хас нәфислек, матурлыкны, ир-егетләрдә булган кыюлыкны үзенә җыйган танылган шагыйрә, күп кенә премияләр лауреаты Шәмсия Җиһангирова бүген бездә кунакта. Хәерле көн, Шәмсия ханым, исәнмесез? Исәнмесез, телевизор караучы кадерле дуслар. Гүзәл җирдә туып үссәм дә мин, авылымда калып булмады дип язасыз сез бер әсәрегездә, бер шигырегездә. 12 яшьтә сез Казанга килгәнсез. Бу чыннан да мәҗбүри идеме? Ул мөгаен Аллаһ Тәгаләнең бер рәхмәте булгандыр инде. Ул мәҗбүри дә булмагандыр, ләкин мин мәктәптә аны мактану дип кабул итмәсеннәр. Мин гел бишлегә генә укыйдым. 4 алсам елыйдым кычкырып. Республикада шундыйрак бер хәл булды. Сәләтле балаларны җыялар иде менә шу 10-нчы интернат мәктәпкә. Янәшәдә генә бит Шамил Усманов урамында. Менә шулай мин монда килеп эләктем. Әнкәем дә гел әйтә иде, чөнки бала вакытта шулай бит инде. Бер өтер өчен 4-ле куялар, кемгәдер шуның өчен 5-ле куялар да. Мин инде елыйм, әнкәем әйтә иде, илама кызым, менә ерак-еракларга китеп укырсың әле, шунда үзеңнең кемлегеңне күрсәтерсең дип күрәсең, менә Ходайның амин дигән сәгатенә туры килгәндер дә шулай киткәнмендер инде. Әмма еллар яши мин шундый нәтиҗәгә килдем. Әгәр дә мин авылдан чыгып китмәгән булсам, белмим. Мин шул кадәр кыюсыз идем. Монда да миңа бер әле хәзер дә кыюландым дип әйтә алмыйм. Шигырьләрне Бауман урамындагы бөтен редакциялар шунда иде бит, шунда илтәм дә киралмыйча ялып кайтып китәм. Алар үзләре чакыра, шигырьләрегезне алып килегез. Инде мин теге шигырьләр яза идем ул вакытта. Әмма менә шундый авылдан ярый әле чыгып киткәнмен дип сөенәм хәзер. Шундый шигъри юллар укып китәсем килә. Башка күңелләргә сөйләр өчен серле матурлыклар турында Ходай җиргә шигъри, моңлы җанлы шагыйрьләр тудырган. Бу шигъри юлларны сезгә атап язганнар. Дөрес булса шулай бит, сезнең иҗатташ дустыгыз. Менә шигырьләрне илтә идем дисез, беренче танылу кайчан булды? Кайчан яза башладыгыз гомумән менә бу шигырьләрне? Шигырьләрне мин гомумән тумышымнан мөгаен бишектә ятканда да такмаклаганмындыр, чөнки үземне мин 3 яшьтән беләм, әнкәем әйтә инде, син буларны хәтерләмәскә тиеш бит, син буларны каян беләсең соң ди. Менә мин шул 3 яшемнән әле кайбер такмакларым исемдә дә бар минем, такмаклап йөридем гел шигырь сөйләп инде. Танылу дигән, мин әле хәзер дә танылдым бикән. Гомумән мин андый шигырь белән ширләмим. Теге мине таныдылар микән, мине беләләр микән дигән шигырь белән инде каядыр барып чыгыш ясаганда, тамаша залында елап утыралар икән, гөрләтеп кул чабалар икән, шигырь китапларымны эзләп йөриләр икән, димәк аларга мин кирәк дигән уем гына бар булай. Мин танылдым менә шул яшьтән, шул вакыттан дип әйтү дөрес булмас. Андый уем юк. Шәмсия ханым, менә шагыйрәләр арасында шундый бер фикер йөри. Шагыйрәгә танылу ир-ат шагыйрьләргә караганда авыррак диләр. Бу күпмедер дәрәҗәдә ир-аттар белән көрәшү дигән сүз түгелме? Мин шәхсән үзем көрәшү дип кабул итмим, чөнки бу чыннан да бик дөрес фикер. Ир-атлар алар инде әгәр дә гомер юлына килсәк, хатын-кыз бит гаилә кыргач, ул бала, гаилә бурычларына бата. Ул анда шактый үзен югалта дип әйтергә кирәк. Әле нинди генә балаң тыныч акыллы булса да, ул синең бик күп гомереңне ала. Һәм икенче җәһәттән ир-атлар алар үзара уртак тел табалар. Үзара сөйләшеп, һәм алар һәр вакыт күмәкләшеп йөриләр. Кайлардадыр әйтик, үзара утырып алар, мәҗлес ясыйлар үзләренә. Һәм инде чыннан да ул сизелә, ир-атлар бер-берсен татарча итеп әйтсәк, поддерживают һәр чак. Ләкин мин инде менә безне хатын-кызларны кимсетәләр алар, безне кешегә санамыйлар дип әйтәсем килми. Ул иҗат үзе килеп чыга, ул барыбер. Халыкка үзе килеп чыга, үзе күренә, яхшы әйберне халык тотып ала, таный. Булай табигатьтән чыннан да ир-атларга рәхәтрәк кебек миңа. Шулай дип уйлыйсыз сез дә. Шулай дип уйлыйм. Балаларыгыз турында әйтеп киттегез, гаилә турында. Балаларыгызны сез чын татар мөхитендә тәрбияләгәнсез икән. Аллаһка шөкер. Әйе, менә моның сыры ничек? Безнең тамашачылар белән дә уртаклашсагыз иде. Ул беләсезме? Аның сырына кадәр мин әйтим әле, ул
ата-ана өчен. Минем әлбәттә 22 яшьлек вафат булды инде. Аның өчен дә бик зур бәхет булган булыр иде. Минем өчен ул иң зур бәхет балаларымның минем телемдә яратып, гыйлемле булып, мәгънәсен аңлап сөйләшүләре һәм бик тә дөрес, хатасыз язулары, ансы да бик мөһим. Без бит инде рус мәктәбендә укыдык, без менә яза белмибез дип, яисә хәрефләрне бузып, авазларны бузып сөйләшүләрне бик ишетәбез бит инде. Моның өчен мин әллә нәрсә таулар, ташлар җимердем, әллә нәрсәләр майтардым дип әйтә алмыйм. Мин бу мөгаен минем шулай ук нәселдән килә торгандыр. Әнкәем минем андыйга бик сизгер кеше иде. Нәрсә булар, русча белмиләрме диләр, күршәбиләр керәләр дә, балаларга инде русча дәшәләр дә, әним әйтә инде, аларга син русча дәшмә, алар русча. Нигә алар садикка йөрмимени, нишләп алар русча белми дип әйтәләр. Әнкәем әйтә, шулай Аллага шөкер, алар миңа ди, әбекәем дәвәним дип дәшәләр ди. Менә шул хисләр, шул тәрбиядә салынгандыр. Һәм мин гомумән инде дөньяга 2 сабыйымны китергәнмен икән. Иң беренче нәүбәттә мин аларга газиз ана телебезне, гасырлардан, ничә гасырлардан килгән газиз ана телебезне, нәзбрек ана телебезне, назлы ана телебезне ирештергә тиеш дип кенә уйладым. Аның өчен әллә нәрсә әйттем бит инде. Башта ватасы кирәкми. Аның өчен балаларың белән татарча сөйләшергә генә кирәк һәм шуны һәр даим искәртеп торырга кирәк. Без татар, без татарча гына сөйләшәбез дип. Мин башка төгәлле нәрсәләр майтармадым. Гаиләгезгә, әти-әнигезгә багышлап күп кенә шигырьләр иҗат иткәнсез. Менә бигрәк тә күңелемә якын булганнар Кыйбла турында. Бу шигырь тормыштан алып язылдымы? Әллә инде бу шулай шагыйрәнең фәлсәфәсеме, уйланмаларымы, нәрсә булды бу? Аның әз генә тормыштан алынган бер моменты бар. Мин әлбәттә Кыйбланың кайда икәнен белмичә яшәгән кеше түгел. Әгәр без аны табигатьтәге Кыйбланы эзләү җәһәтеннән әйтсәк, монда бит сүз Кыйбланың кайда икәне турында гына бармый. Әнкәем чыннан да без ул вакытта аның татарча сүзен дә белмим, мин подселение белән, 2 күрше белән яшидек. Әнкәем шул вакытта кунакка килде. Ул инде 8 яшеннән намаз укып ураза тоткан кеше. Шул тәһарәткә җыенды да инде ул. Монда ди Кыйбла кайсы якта икән ди. Бер бәләкәй генә бүлмәдә торабыз инде. Шунда ук пианино, шунда ук балык, шунда ук мәшеләр, шунда 2 карават, бер бүлмәдә бит 4 кеше яшәп ятабыз. Шуннан да әнкәемнең сорауы табигый, ул бит инде бу бүлмәгә беренче килеп керә. Ул минем шулай калган күңелемә уйлап, ул бит кешенең хәтере бик сәер. Ниндидер моментларны исендә калдыра. Көннәрдән бер көнне кылт итеп шушы вакыйга минем исемә килеп төште, нишләптер. Ул шигырь белән бергә килеп төште, шигырь белән бергә. Һәм менә ул бик танылып китте шул шигырь. Мин аны инде алай дип тә уйламаган идем, ул кадәр бик таныла торган шигырь дип тә. Кая барсам да инде сәхнәгә килеп чыксаң, Кыйбла дип кычкыралар, залдан һич шиксез шулай Кыйбла дип. Әйе, бүген дә укып китмәссез микән шул шигырегезне? Бик матур мәгънәле бит ул. Мин ул шигырьне инде бик күп укыдым. Инде безнең телевизор караучыларыбыз бәлкем ишеткән бар дип әйтерләр, ләкин әле ишетмәгәннәрдер дә күптер, бәлкем яшьләр әле колакларына алырлар. Алар өчен бигрәк тә мөһим. Ул яшьләр өчен мөһим бигрәк тә. Азан ишетелми, шаң да сукмый торган булганчык бер заманда тау кадәрле күчтәнәшләр тиеп әнкәй килгән иде Казанга. Автобустан аны каршы алдык. Әйберләрен көчкә күтәреп өйгә кайтып кергәнебез истә, бик күп хәлләр, мәлләр истә юк. Ни сөйләшкән, ниләр пешергәннәр хәтеремдә түгел берсе дә. Тик бер сүзе җанга уелып калды. Сискәндерә исмә төшүгә. Өйгә кайткач, шәйләр эчеп алгач, чыкты да ул тәһарәтләнеп, Кыйбла кайда дип сорап куйды. Беләсеңме, кайда икәнен? Мин аптырап калдым. Белмидем, кайда мәшрик, кайда мәгъриб. Бергә уйлап, уртак карар кылдык, Кыйбла шул тарафта булыр дип. Кыйбла мәсьәләсе хәл ителгәч, озак итеп намаз укыды. Кыйблаң кайдалыгын белмәгәч дип үз алдына сөйләп утырды. Син бит андай түгел идең, балам. Менә ышан син бу яшьләргә. Кыйблаңны да белми, бу дөньяда нинди максат белән яшәргә. Оят иде миңа. Җир тишегенә керер идем, әгәр ярылса. Ярыла ул, әнкәң исән чакта тоткан Кыйблаң дөрес табылса. Сиңа килдем, әнкәй, кабреңә. Йөземне юнәлттем Кыйблага. Аллаһудан сиңа җәннәт түре,
үземә ярлыкка усрарга. Әнкәй, әнкәй, рәнҗеп ятма миңа, тапкан кыйблам мәңге югалтмам. Имансызлар, кыйбласызлар белән уртак гамәл, уртак юл сапмам. Кемнәр белән генә аралашсам, йөрсәм дә мин хәзер кайда да, беренче эш итеп кыйблам барлыйм. Калбимне юнәлтәм кыйблага. Күптән булган хәлләр искә төшеп, кайнар тиргә баттым кабаттан. Кылмыйбызмы икән гамәлләрнең үкенерлекләрен азактан. Без кыйбланы шөкер таптык та бит. Күңел тыныч түгел шуңарга. Онытмыйбыз микән балалардан кыйблаң кайда дип сорарга. Бик зур рәхмәт. Искиткеч матур, искиткеч матур. Радиода озак еллар сез хезмәт итәсез. Иң мөһиме менә сезгә шагыйрә буларак, мөхәррир буларак тамашачыга нәрсә җиткерергә тырышасыз сез тыңлаучыларга? Минем заманында 8 тапшыру эшлидем атнага. Хәзер инде аның белән чагыштырырга да мөмкин түгел. Һәм мин һәрберсенә аларның гәрчә алар тема ягыннан, ниндидер халыкка җиткерәсе яңалык ягыннан төрле булсалар да, минем иң беренче үз максатым, мин аны максат итеп тә куймыйм, менә шулай эшләрмен әле дип тә түгел. Ул үзеннән үзе минем табигатыма салынган гадәт буенча. Иң беренче мин телемнең матурлыгын, аның нәзакәтлелеген, нинди генә тапшыру булганда да, бик мөһим булмаганда да, менә шул телемнең матурлыгын тойсыннар дип. Һәм мин инде аны әйткәнем дә бар. Онытылыбрак тора торган сүзләрне кулланырга тырышам. Тукталмый әйтәм, бу сүз онытылып ята бит. Бу бик матур сүз. Сөйләгәндә дә мин шулай сөйләсәм, туктале, нәрсә инде син теге бу очракта бит инде да дип әйтергә була, нет дип әйтергә була. Дигәнле инде сүзләр кулланасың дип әйтәләр. Мин менә шулай сөйлә, үз телемнең ләззәтен татып сөйләшергә яратам. Һәм беләсезме, менә кызык кына ул аудиторияда, Иркутскида, Түбән Новгородта, әле кичәгенә менә музыка көллиятендә чыгыш ясадым. Анда бер рус кызы кычкырып елап җибәрде. Шигырь укыгачтан. Мин дә аңламыйм. Әмма миңа белән ниндидер дулкын китереп бәрде. Ул менә шул телнең матурлыгын миңа әйткәннәр бар. Сезнең телнең матурлыгын, телне аңламасак та, сезнең сөйләм аша, сезнең тембрыгыз аша тойдык дип әйтүчеләр бар. Һәм һәрбер татар кешесе, гомумән бигрәк тә инде радиода, телевидениедә эшләүче кеше иң беренче нәүбәттә менә шуңа игътибар итәргә тиештер миңа калса. Һәм хәзер инде әйтәләр, менә яшьләр инде ул телне аңламый, аларга башкачарак сөйләшергә кирәк, урам телендә сөйләшергә кирәк дип килешмим. Ә без экраннардан, радио алгычлардан нәкъ өйрәтергә тиеш тамашачыларны дөрес һичшиксез. Дөрес безне тыңлап, алар да шулай дөрес матур итеп сөйләшсеннәр дип, шулай бит. Менә ул телне әйтик, урам телендә сөйлиләр алар хәзер диләр. Минем ишеткәнем бар урам телендә сөйләгән яшьләрне. Әмма ул яшьләр безнең радиоларны, татар тапшыруларын диккать белән бирелеп мавыгып тыңлыйлар дип уйлыйсым килми. Юктыр. Безнең бит затлы яшьләребез дә бик күп, зыялы яшьләребез, телебезнең тәмен аңлаучылар, алар өчен. Шәмсия ханым, әмма бу тел матурлыгы сезгә туган яклардан килгәндер инде, шулай бит, Мөслим якларында туып үскәнсез. Һәм шулай ук иҗатыгызда шул кадәр туган ягыгызга күп багышланган әсәрләр бар. Сезнең кебек тагын шундый шагыйрьләр бар микән, белмим, туган якларына шул кадәр мәдхия җырлаучы. Шуннан да менә әлем уйлап яттым бүген дә. Җырчыларда менә җырчылар Мөслим ягыннан гына чыгарга мөмкин димен. Менә моңлы җырчылар. Алар тыйнак, менә безнең карасаң ике кешенең берсе җырлый, һәм алар бик матур җырлыйлар. Кайчакта мин экраннарда күрәм дә, әлбәттә инде монда акча түләп җырлау дигән әйберләр бар, аны бер кая куеп булмый ул замананың мәсьәләсе. Тел матурлыгы, күңел матурлыгы, рухи чисталык, ягы белән бит ул менә. Ничектер цивилизациягә якынрак җирләрдә кеше бераз тупаслана шикелле, барыбер дә. Бездә менә кагылынмаган табигать һәм кешеләр ихласрак, һәм аларның сөйләмендә әлбәттә дылаштыру да бар бездә. Әмма шул дылаштыруга теге минзәлә сөйләшенә әйтәләр инде. Әмма менә безнең әнкәем сөйлидри. Таңкайлар атты, шәйкәйләр эчсәк, пешәнкәйләребезне алып кайтсак, бәбекәйләрем килсә, менә шулай йомшак итеп сөйләйде. Син шуннан соң начар булып кара. Шундый сөйләмне ишетеп үстә, начар булып кара. Искиткеч бит. Әйдәгез берәр нинди шигырь укып китәбез Мөслимгә багышланган. Туган авылыгызга багышланган бар. Менә каршымда ята
Байыгыма тагын кайттым әле. Башкортстан яклап таң атты. Әле һаман икән элеккечә сөн суына кыяс арашлы. Иңнән иңгә йөзгән сарашлымның тирәнлеге шыпшык тезеннән. Учларыма алып эчтем суын сандугачлар баскан изеннән. Әрәмәләрендә байыгымның алка-алка пешкән берлегән. Мин шит җирдә шул берлегәннәргә әрәм исләренә тилмерәм. Шаулап гөрләп торган байыгымда утсыз өйләр, абзар куралар, фаны дөнья кала дигән кебек моңаешып басып торалар. Бала-чага шавы ишетелми, кеше үтми, урам тып-тыныч. Тынлык истәп кайткан җанны гына баса никтер шомлы куркыныч. Замананың ачы фаҗигасе байыкны да читләп үтмәгән. Шу әтәч сирән салды, сыер мөгри, димәк авыл үлеп бетмәгән. Шандыр кулын каш өстенә куеп, әнкәм тора баскыч башында. Эй, әнкәем, бәбекәем диеп, мәңге шулай мине каршыла. Ой, күзләргә яшьләр килә. Шул хәллек матур. Рәхмәт сезгә. Шәмсия ханым, әминә дусларыгызга да, якыннарыгызга да сөйли алмый торган серләрегезне, уй-борчуларыгызны дәфтәрләргә, менә шушылай күңел дәфтәрләрегезгә, кәгазьгә язганыгыз булдымы? Бу сорау бик урынлы дип уйлыйм. Менә мин табигатым белән кайгылар булганда бигрәк тә. Кайгылар да шактый күрелде инде, ләкин мин аны бәхетсезлеккә санамыйм. Кешеләргә сөйләп кешенең нәрсәгә кәефен төшерәсең. Ә менә зур кайгы килгәндә, мин инде үземнең язмышымда иң зур кайгы шул иремнең 5 ел авырып вафат булуы дип уйлыйм. Мин шул вакытта шигырьгә таянып яшәдем. Мин бөтен серләремне шигырьгә салдым. Ә ул бит телисеңме, теләмисеңме, мин аларның кайберләрен беркемгә дә күрсәтмим. Әйтик, үзем өчен генә язган, үземне тынычландырыр өчен генә. Бик күбесе аның минем халкыма, шигырь яратучыларга барып ирешә. Һәм күп вакытта әйтәләр, бу бит безнең дә язмыш. Бу бит безнең дә баштан үткән. Алар аны хәтта мине китеп кенә дә кабул итми. Һәм шигъриятның, шигырьнең көче шундадыр мөгаен. Мин үзем шулай дип саныйм. Проза әсәрләренә караганда шигърият күбрәк тәрбияли, чөнки кеше аны интим рәвештә укый, үзе генә укый, ул я җыйлый, я көлә, я гыйбрәт ала шуннан, үзенә ниндидер тәрбияви шөгыльләрдә ала уланнан. Менә шигъриятның көче миңа калса шушында дип уйлыйм. Ул бик зур йөк йөртә шигырь үзендә. Бик зур йөк йөртә. Исемегез Шәмсия, кояш дигәнне аңлата. Менә бүген дә студияга килеп кереп, шулай нур чәчеп килдегез. Алдагы көндә дә шулай матур яшәгез һәм алда сезне әле бар тик бәхетле гомер генә көтеп торсын. Амин. Үз нәүбәтемдә илтифатыгыз өчен мин сезгә бик зур рәхмәт әйтәм. Минем шәхсемә илтифат итеп тапшыруларга чакырганыгыз өчен, эшләрегездә уңышлар телим һәм сезнең эшнең нәтиҗәсе булып безнең телебез, милләтебез киләчәккә матур булып барсын, телебез яшәсен һәм без шул назлы телдә сөйләшеп ләззәт алыйк үзебезгә. Шулай булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Бүгенгә менә шулар. Һәр көнегезне бар тик матур уй фикерләрдән генә башлагыз. Исән, имин булыгыз.